Бүгенге тапшыруга тагын 2 кытлау хаты җитте, дуслар. Яраткан тормыш иптәше, сөекле әниләрем Салихова Галия Камиловнаны матур туган көне белән, сөекле ире Марат, балалары Али һәм Алия ихластан кытлыйлар. Минем яраткан хатыныма мәхәббәт турында гомере буе сөйләп торырга мөмкин. Чөнки ул иң саф, иң изге хисләрне татырга лаек кеше. Галия минем тумышы белән зур Чиркли авылыннан. Аны очраткан көннәрем һаман да хәтердә. Ул шул кадәр күбәләктәй матур ишеп, җиңел шаiri иде. Аның йөришенә, көлешенә, тавышына гашыйк булып, нәкъ шул кеше минем балаларымның әнисе булырга тиеш дигән фикергә килдем. Шул көннән алып гаилә тудыру хыялы белән янып яшәдем. Шәһәрдә яши башладык. Галиянең авыл җире баласы булу сәбәпле бар эш тә хәленнән килгәне билгеле иде. Ул гаиләсендә дә, эшендә дә пөхтәлек, уңганлык күрсәтте. Аның йомшак күңеле, җылы йөрәге, балалар ярату сәбәпле һөнәрен дә балалар бакчасында тәрбияче булып сайлады. Үз сайлавына тугрылыклы калып, ул озак еллар инде тәрбияче булып эшли. Аны балалар ярата, әти-әниләр хөрмәт итеп, рәхмәт укый. Сөекле хатыным, һәр булдыклы ир артында акыллы хатын кыз тора диләр. Минем уңышларым артында да син иң тәүфыйклы, иң акыллы, яраткан шәшкән торасың. Мин беләм, күп үрләремне синсез яулый алмаган булыр идем. Гомере буе миңа тугрылыклы булып, түзеп, сабырлык күрсәтеп яшәгәнең өчен зур рәхмәт. Бел, мин сине бик нык яратам, җаным. Хатынымның туган көне, сөеп, кышып аламын. Артларыннан киткән чакта гел күзәтеп каламын. Узак еллар яшәсәк тә, һаман яратам үзен. Бары уңай сыйфатларын күрә күңелем, күзем. Газиз шәшкән, гомеремнең син иң олы бүләге. Тузмасын ул мәхәббәтнең яшьлек кигән күлмәге. Кытлы булсын туган көне. Бездән теләк кабул ит. Минем белән икәү бергә 100 яшеңә кадәр җит. Кадерле никайыбыз. Без дә әтиебезнең теләкләренә кушылып, сине матур туган көнең белән кытлыйбыз. Без дип гел кайгыртып яшәгәнең өчен, бары балаларым дип тырышканың өчен олы рәхмәт сиңа. Үсеп җиткәч без дә йөзеңә кызыллык китермичә, сине гел шатландырып торырга тырышырбыз. Иң гүзәл безнең әнкәбез, иң матуры ул безнең. Әллә каршы килер өчен берәр сәбәп бар сезнең? Тәмле ризыклары, бигрәк йомшак куллары, сыйпап ала да чәчләрдән, юк була борчулары. Әнкәебез, кытлы булсын матур гомер бәйрәмең. Кабул ит ихлас йөрәктән матур кытлау бәйләме. Кадерле Галия Камиловна, бар якыннарыгызның изге теләкләренә без дә кушылабыз һәм махсус Марат абый сайлаган җырны сезгә бүләккә юллыйбыз. Çeşkeye seni dinleymen, bulunlarını boylap izleymen, Söyü sırlarımı söyleymen, sensiz yaşav yemin kurmaymen. Yaratam ben seni üzülüp, ok çeşkelerini biremizip, göz yaşların görüp tapmasın. Min yaratam seni appağım, yaratam ben seni üzülüp, ok çeşkelerini biremizip, göz yaşların görüp tapmasın. Min yaratam seni appağım. Canım benim can kayım, yazmışımı sine beyliyim. Ey Xudayımın rahmetin, birgen için olu bəxitin. Yaratam ben seni üzülüp,
Ок şeşkelerni biremize Күз яшьләрең бүрек тапмасын Мин яратам сине аппагым Яратам мин сине üzülüp Ок şeşkelerni biremize Күз яшьләрең бүрек тапмасын Мин яратам сине аппагым Тусам да bu dünyaga Sina beyler idim yazmışını Күп mezlesem de tabalmam Senin gibi tuğra akkışını Yaratam min seni üzülüp Ok şeşkelerni biremize Күз яшьләрең бүрек тапмасын Min yaratam seni appagım Yaratam min seni üzülüp Ok şeşkelerni biremize Күз яшьләрең бүрек тапмасын Min yaratam seni appagım Күз яшьләрең бүрек тапмасын Min yaratam seni appagım Галия Камилевна Салихова хөрмәтенә тагын бер котлау сәламе уша. Бу юлы әти әнисе Нугайбековлар гаиләсе, Камил Харисович һәм Амина Рафатовна, кайнана кайнатасы Салиховлар гаиләсе, Фиргать Махмутович һәм Равиля Кияметдиновна, энеләре Усман, Үмәр гаиләләре белән Зариповлар, Сабировлар, Булатовлар һәм Курамшиннар гаиләләре ихластан котлыйлар. Булса да була инде ул, бу дөньяны яктыртыр өчен килгән кеше. Гаиләбезнең йолдызы, гүзәл шәшкәсе, балакайыбыз Галия, энеләре арасында шында падишаһ кызы сыман үсте. Ләкин бердән-бер кыз булса да, без аны артык иркәләмәдек. Киресенчә, тормышка кирәкле булган бар эшкә өйрәтергә тырыштык. Әтисе дә, энеләре дә үлеп яраталар иде аны. Ә минем өчен инде әнисе өчен ул бөтен җиһан булды. Әйе, сүзләрем дә, серләрем дә бүгенгесе көнгә кадәр уртак. Галиябез безнең бик акыллы. Улыбызны бәхетле итә алган киленебез дә әле. Ул гомердә дә безгә ят кешеләргә сыман карамады. Киресенчә, беренче көннән үк әти-әни диеп дәшеп хөрмәт кылды. Улыбызны бәхетле иткәне өчен, безгә сөекле оныкларыбызны бүләк иткәннәре өчен рәхмәт аларга. Балакайыбыз, сез бәхетле булсагыз, без дә бәхетле. Гомере буе шушылай саулыкка, бәхеткә төренеп, гомер кичерегез. Апабыз, кадерлебез, туган көнеңдә без дә читтә калып котламыйча булдыра алмыйбыз. Чөнки син безне бу тормышта туры юлга күндереп, гел юл күрсәтеп яшәүчебез. Галиябезнең бер ягы бар. Ул артык гадел. Шуңа күрә турыдан туры, ни уйлый шуны сөйли дигән кебек. Моның өчен без аны аеруча яратабыз. Жизни белән бергә балаларыгызны матур гына үстереп, аларның бәхетенә куанып, һәрбер казанышларына шатланып яшәгез. Алтын куллы, татлы телле, йомшак җанлы кешебез. Сине туган көнең белән тәбрикләргә килдек без. Теләкләрем бик күп булыр, тыңлап кына ал әле. Гомер буе тик бәхетле булып кына кал әле. Тормыштагы киртәләрне җиңел итеп үтәсең. Әгәр якыннарың артта калса, тыныч көтәсең. Ашыкмыйча бу тормышта гомерне кичерәсең. Әйтерсең лә алдан ук син ни булырны беләсең. Гаиләгезгә сыкланырлык балалар күз тимәсен. Сезнең иегез янына кайгы хәсрәт килмәсен. Бәхетләрдән башка сиңа уңышны телик әле. Бизәр өчен бәйрәмеңне матур җыр бирик әле. Кадерле Галия Камилевна, без дә бар теләкләргә кушылып, сезне матур бәйрәмегез белән котлыйбыз һәм музыкаль күчтәнәч тыңларга көтеп калабыз.
Шатлык сүйүнүшләре булып, җиргә туа кыз бала. Ул елмайып караса да, тирә-як нурга тула. Син нәфисе гөл, син мәхәббәт, тик бәхет өчен туган. Син туганда киң галәмдә якты йолдыз кабынган. Син нәфисе гөл, син мәхәббәт, тик бәхет өчен туган. Син туганда киң галәмдә якты йолдыз кабынган. Якты йөзең ал кояштай, саф чишмәдәй тавышың, фәрештә канат астында үтсен иде тормышың. Син нәфисе гөл, син мәхәббәт, тик бәхет өчен туган. Син туганда киң галәмдә якты йолдыз кабынган. Син нәфисе гөл, син мәхәббәт, тик бәхет өчен туган. Син туганда киң галәмдә якты йолдыз кабынган. Кыз бала бөек хәзинә, Ходаемның бүләге. Кабул булсын ихлас булган әти-әни теләге. Син нәфисе гөл, син мәхәббәт, тик бәхет өчен туган. Син туганда киң галәмдә якты йолдыз кабынган. Син нәфисе гөл, син мәхәббәт, тик бәхет өчен туган. Син туганда киң галәмдә якты йолдыз кабынган. Син туганда киң галәмдә якты йолдыз кабынган.